Эштән кайтам өйгә. Атнасыннадыр. Бишкенрәттән. Бишкенрәттән. Юк, хәзер инде алай түгел. Эштән кайтам өйгә. Атнасына 2 көн тикрәттән түгел. График шундый. Барыгызга да сәлам. Яңа ел башланып китте һәм бу яңа сезон. Бир мин әйтәм аны. Юк, үзем әйтәм. Бир инде мин әйтәм. Һәм мин аның алып баручысы. Алмаз Курбанов. Дәгез дога кылып алабыз да интервьюны башлыйбыз. Дәгез бер тора. Яңа прическа, яңа локация һәм әлбәттә инде өр-яңа елда яңа чыгарылыш. Бу димәк дип аталган подкаст аның алып баручысы мин Илүзә Касымова һәм бүгенге кунак белән таныштырганчы аңа иң топталган, иң популяр һәм иң еш бирелә торган сорауны яңгыратасы килә. Бармы яңа җырлар, брат? Хәерле көннәр, хәерле кичләр. Кем нинди вакытта карыйды инде бу чыгарылышны? Бу сорауга гадәттәгечә бар дип эндәшә идем, әмма ләкин бүгенге көндә юк дип эндәшәм, чөнки иҗатны бераз бүтән формага китерәсе килә, бүтән стилистикага яңгырашка, шуңа күрә әлегә бер нәрсә язмыйм, чөнки ничек яңа материалны яхшылатырга, ничек яңгырашын һәм сыйфатын бүгенге көн дәрәҗәләренә дип әйтик, шуның өстендә эш алып барыла, шуңа күрә бер нәрсә язмыйм. Теге җырлар чыгармыйм дөресен әйткәндә. Әмма ләкин якын араларда ниндидер яңалыклар булыр дип ышандырасым килә. Спойлер кичкенә генә. Барыбер да шушы сорауны бирәсе килә. Ни өчен югалып торган идегез? Эстрадада ни өчен яңа җырлар чыкмады? Әллә сез эшләдегез, иҗат иттегезме? Югалып торган арада, теге зур сәхнәдән югалып торган арада җырлар чыкты барыбер. Теге иҗатымның тугры җанатарлары алар барыбер күзәтеп барды һәм тыңлап бардылар барлык яңалыкларны, ләкин сәхнә тормышы Оратты гына түгел, тулайым алганда бу миңа ошый торган нәрсә түгел, мин күбрәк иҗаттан канәгатьләнәм дип әйтим мәсәлән инде. Кемдер менә иҗатыннан тыш күбрәк теге медиа тормыштан ләззәтләнә, миңа күбрәк җырлар өстендә, җырлар язу өстендә эшләвем канәгатьлек китерә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә дә сез башка төрлерәк өлкәдә хезмәт куясыз. Һәм нәкъ менә бүген без сөйләшәчәкбез музыка, сәхнә яки шоу-бизнес турында түгел, ә нәкъ менә чын ир-атлар һөнәре турында. Димәк, күпләрегез аңлады, бездә бүген кунакта күпләр рэпер буларак танып белгән Шәкүр, ягъни Алмаз Курбанов. Сәлам барыгызга. Ни өчен нәкъ менә МЧС хезмәткәре, ягъни гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре рәтенә басырга булдыгыз? Кешенең күп кенә мәсәлән әйтегез, гырыф гадәтләреме яки тормышындагы еш та түгел инде. Барысы да балачактан башлана дип әйтәсе килә. Уйлаган идем аны, берәр төрле хыялдыр бу дип. Юк, бу хыял да түгел иде, ничектер менә балачактан бирле, ничектер кешеләргә теге гадәттән тыш хәлләрдә булыша идем, ярдәмгә килә идем, һәм инде күп еллардан соң менә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының бер вәкиле булырга дип ният кылдым. Ният кылдым дип әйтәләрме? Ничәнче елда килдегез әлеге һөнәргә һәм нәрсәдән башланып китте? 2015 елда. Бу өлкәгә килдем һәм әле дә бу өлкәдә эшлим, хезмәт итәм. Димәк, 9 ел сез биредә. Һәм бармы нәрсәдер ошый торган яклары һәм ошамый торган яклары? Ул әлбәттә инде бар. Әйтик, минусы һәм плюсы әлеге һөнәрнең. Минуслардан, иң беренчеләрдән ул гади кеше, менә бу һөнәргә якын булмаган кеше, үз гомерендә күрергә тиеш булмаган әйберләрен күрү. Как сказать, то человек не должен видеть вообще в своей жизни. Кеше күзләре күрергә тиеш булмаган әйберләрне сез күрәсез дип әйтәсегез киләме? Мәсәлән, телевидениедан бит инде ул әйберләрне күрсәтмиләр, аны замазать итәләр татарчасы, блюрлаштыралар. Әйе, сез аларны күрәсез. Әйе, без аларны күрәбез һәм без алар белән эш итәбез. Һәм ДТПларда эшләгәндә еш кына
өтіп кеткен машиналардан кішілер тоқтап шығып ярдәм итекме деп сұрағанда біз енді әлбәттә юк, керек түгел деп әйтәбез. Енді ең еш яңгырый торган сорау ул да булса, егетләр, сез ничек моны күреп эшлисез дип. Ең беренче, ең зур йогынты ясый торган фактор ул психологик фактор. Психология ягыннан коткаручы, ягъни янгын сүндерүчеме, ул нык булырга тиеш. Һәм инде эшендә булган һәм күргән очракларны өйгә алып кайтырга түгел. Барысы да яки үз эшеңне калдырасың, яки берәр сул белән син инде аны юк итәсең. Плюсы ул инде мораль канәгатьлек эшеңнән. Кемгәдер ярдәм итә аласың икән, кемдер гомерен коткарасың икән, бу сиңа әлбәттә кайдадыр эштә ниндидер китапта плюсик булып, яки шул. Аңлашылды. Барыбер дә менә бер сорау килгән иде. Психологик яктан авырма әлеге һөнәр, әллә инде физик яктанмы? Физик яктан авыр түгел. Эшләгәндә син бернинди дә авырлык сизмисең. Аннары ахырдан гына эшеңне бетергәч, ул 2 көн, 3 көн барамы? Хәлсезлекме? Хәлсезлек. Синең бөтен эшләгән вакытта, менә мондый очракларда эшләгән вакытта, ниндидер теге урысча әйткәндә второе дыхание дип әйтәләр. Икенче сулышмы, менә шул кайдыр тумблері табылып, кабына һәм син эшлисең. Иң авыры бу эштә ул мораль яктан. Һәм 100%, 110% авыр очраклар ул балалар белән булган хәлләр. МЧСта яки гадәттән тышкары хәлләр министрлыгында шундый гади кешеләр эшли, һәм аларның шулай гаиләләре бар, һәм инде алар балаларны коткарганда барыбер ничектер теләпме, теләмичәме үзләренең балаларын чагыштыра башлар бала белән. Шуңа күрә иң авыры балалар белән эшләү. Үзегез аша үткәргәнгә. Әлбәттә. Аңлашылды. Барыбер дә ничек эләгергә, нәкъ менә сезнең рәтләргә һәм бер төрле имтихан тапшырырга кирәкме, бармы нормативлар? Әлбәттә, бу физик нормативлар гына түгел. Эшкә урнашыр алдыннан, яки юк алай да түгел. Безнең хәрби гаскәрләрдә подразделениелар бар, МЧС юнәлеше буенча. Кемдер анда хезмәт итеп килеп эшкә урнаша, демәк инде анда имтиханнар да бирелгән, физ нормативлар да бирелгән. Кемдер килеп урнашканда аны укырга җибәрәләр, бер ай укый, белем ала. Аннан соң физик нормативлар, һәм инде буларны внутренний нормативларын тапшыргач, инде аттестациягә эләгә. Нинди дә булса, уку яки курслар узырга кирәкме бирегә керер алдыннан? Әлбәттә, мондый курслар узсаң, ул үзеңә плюс кына булып тора. Бу белем бер кайчанда артык белем буларак саналмаячак, ул сиңа көтмәгәндә, өмет итмәгәндә дигәндә кирәк булырга мөмкин. Шуңа күрә ниндидер белем алып булса, менә бу юнәлештә әлбәттә алыгыз, һәм бу яхшы, бу файдалы нәрсә. Әгәр дә мин бүген сезнең яңа барырга теләсәм, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкиле булырга теләсәм, кая барып укырга тиешмен? Мин сиңа беренчедән фотографияларны күрсәтәм, бөтен выездлардан. Иң авыр выездлардан видеоларны һәм синең теләгең юкка чыгачак. Видеоларны күрсәтәм. Моңа реакцияңны күргәч, мин сиңа әйтермен кирәкме, бу сиңа юкмы? Кайчан чыннан да күрергә теләмәгән әйберләрне күрәсең. Шуңа күрә бу романтика, кемдер бу эшкә романтика белән, теге романтика чакыруы белән бара дип әйтеп була. Һәм дә ләкин син белмим, 20, 30, 40 100, 200 выездан кайткандан соң син аңлыйсың, бу романтика түгел, бу тормышның русча әйтмешле суровый реальности. Шуңа күрә монда син яки эштә каласың, теге йөрәк чакыру белән, яки инде бу минеке түгел дип син китәсең һәм җаныңа уңайлырак яки якынрак эш эзлисең һәм урнашасың шунда. Югары уку йортларында барыбер дә өйрәтәләрме шушы һөнәргә? Шунысын аңлап бетермәдем әле. Ялгышмасам, андай уку йортлары бар. Тәтештә, мәсәлән, ялгышмасам, анда колледж бар. МЧС колледжы. Кайдадыр
югары белемдә бирәләр. Каида ялгышмасам бу юнәлеш буенча, һәр каи түгел, гафу итегез, кем ул нидә уку йортында укый, дөрес әйтмәсәм, мин укыганда каи дип йөртәләр иде аны. Кгту, книту, Димәк бар. кисеп алырсыз да. Каи хейтерлары, хәтта никәш гафу итмим, белмим хәзер ничек итәләр. Менә андай уку йортлары бар. Хатын-кызлар күпме бу һөнәрдә? Хатын-кызлар бик күп түгел, әмма дә ләкин алар бар һәм безнең белән шундый ук вазифаларны үтиләр. Сезнең белән чакыруларга баралар димәк. Бездә аерма юк. Хатын-кызмы, син ир кешеме, мәгәр дә син коткаручы, без барыбыз да бер тигез. Янгын сүндерүчеләрдә мин бер кашан да күргәнем юк. Хатын-кызларны бәлкем бардыр, әмма дә ләкин менә мин ничектер күземә эләкмәде андый хәл. Менә янгын сүндерүчеләр дип сөйлисез аерым һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре. Алар нәрсәсе белән аерыласыз? Янгын сүндермисез димәк. Алай түгелрәк. Алай түгел. Бар янгын сүндерүчеләр һәм бар коткаручылар. Янгын сүндерүчеләр шулай ук коткаручы вазифасын башкара. Аларга шулай ук аттестация бар. Һәм без укыганда, без коткаручылар буларак, без укыганда шулай ук янгын сүндерүчеләрнең курсларында үтәбез. Әмма дә ләкин без янгын сүндермибез. Без суда эшлибез, су астында эшлибез, һавада, ДТПларда, инде бөтен җирдә эшлибез. Янгын сүндерүчеләр, алар янгын сүндерү белән шөгыльләнәләр. Тик кайчакларын менә ДТПларда мәсәлән, безнең Казанның 2нче номерлы эзләү һәм коткару отрядында, без Казанда гына түгел, Казан тирәсендәге, әйләнә тирәсендәге 7 район безнең җаваплылык зонасы. Шуңа күрә без кайдадыр максималь тиз рәвештә барып җитә алмыйбыз, анда янгын сүндерүчеләр килә. Менә алар безнең вазифаларын, теге алдан килгән булганлыктан, алар безнең вазифаларны үтиләр. Шуңа күрә аларга шулай ук зур хөрмәт, эшләре бик авыр. Афәрин. Аңлашылды. Чынлап та афәрин. Менә шушы нормативларга әйләнеп кайтсак, бер сорау бар иде. Нинди нормативларны тапшырырга кирәк? Чабу, 2 пай басуын чабырга кирәк. Чабу, 1 километр чабу, подтягивание татарчасы ничек? Тартылудыр инде ул. Асыл. Асыл нох түгелдер. Алар алып тормаслар. Ул булса да чабу, подтягивание, отжиманиялар, челночный бег, гир күтәрү. Шулар ялгышмасам. Ничә тапкыр гирне күтәрергә кирәк? Анда возрастной категориялар бар. Кемгә ничә яшь, шунда үзенең нормативлары язылган. Менә бу яшь чикләвеннән чыгып, ничә яшьтән алып, ничә яшькә кадәр алайса килсәм була бирегә? 18 яшьтән? 18 яшьтән нормативларыңны үтә алганчы син эшли аласың. Мәгәр сиңа 70 яшь булырга да мөмкин. Әгәр дә син нормативка керәсең, дәвам итешең. Пенсиягә лаеклы ялга сез ничек китәсез? Алданракмы? Хезмәтегез авыр бит инде барыбер. Гомумән алганда МЧСның үзенең вәкилләре, алар иртәрәк китә. Мин эшләгән җирдә без гади кешеләр кебек. Ничән 65 яшьтәме? 65 мен инде хәзер ир-атларны. Ялгышмасам. 65 дип әйтик, бәлкем бер нәрсә үзгәрер тагын шуңа күрә. Анда бер тиз үзгәрә бездә. Бу хакта әйтергә түгелдер, мөгаен. Юк, белсеннәр, аларга барып белә бит инде. Юк, Якын кешеләрегез һөнәрегезгә ничек карый? Каршы килмәделәрме, нәкъ менә бирегә барабыз дигәч? Юк, берсе дә каршы килмәде. Әтиәниләр дә, хатын да каршы килмәде. Алар минем нинди кеше икәнлегемне беләләр, шуңа күрә бушыннан да синеке дип әйттеләр дә, сакланып бир диделәр дә. 9 ел
Хәйр Фатихада дип әйтәләр. Менә шушы 9 ел эшләү дәверендә барыбер дә берәр төрле уй килмәдеме башыгызга, бүген кайта алмасам дип? Белмим. Минемчә, бу кешенең индивидуаль уйларыдыр, һәр кеше үзенчә уйлый торгандыр. Я? Иң катлаулы чакыру кайчан иде? Иң авыр очрак дип әйтик инде. Иң куркынычлы. Бөтенесе дә бер тигез шикелле. Бөтенесе дә куркыныч. Берничә очрак бар, тик алар турында мин монда сөйли алмыйм, чөнки беренчедән ул кешеләрнең берәр ничек теге мәгълүматларын ачыклый ала, хәтта теге әйтәләр бит, хронологиясын төзәтә башласаң, яки төзи башласаң, кем һәм ничек икән аңлай аласың бу хәлгә. Шуңа күрә бар авыр выездлар дип әйтик, катлаулы выездлар, бар гадәти выездлар. Гадәти выездлар, гадәти чакырулар, мәсәлән, алар нәрсә? Гадәти чакырулар, ул су басуда түгел, мәсәлән, фатирда яши бер өлкән яшьтәге кеше һәм берничә көн элемтәгә чыкмый. Полиция хезмәткәрләре килә, ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре килә, һәм без киләбез. Без ишекне ачабыз да. Миндә теге термин белән әйткәндә предоставляем доступ, яки производим деблокировку двери. И иң еш выездлар шул. Алайса иң сирәк очрый торган чакырулар. 2015 ел белән чагыштырсаң, ДТПлар саны кимеде. Бу әлбәттә теге шатландыра. Иң сирәге күптән түгел генә обрушение земли дип әйтим инде. Җир ишелде. Егетләр трубалар сала иде. 9 метр казып төшкәннәр аска, траншея, һәм ул траншея ишелде. Беренче тапкыр алар 2 кешене чыгара алдылар, һәм 2 кешене чыгарганда траншея яңадан ишелеп төште. Һәм берсе кызганыч вафат булды, икенчесен без Аллага шөкер чыгардык. Менә бу сирәк очраклар. Тагын сирәк очраклар нәрсә? Ниндидер даулар, мәсәлән. Алар бик еш булмый бездә. Теге табигый күренешләр, алар бик еш түгел, Аллага шөкер. Татарстан табигый гадәттән тыш хәлләргә килгәндә, Аллага шөкер, нир тыныч урында урнашкан, чагыштырмалы тыныч. Иң сәер чакырулар булган бармы? Мәсәлән, мәче агач башына менеп киткән, аны төшерә алмыйлар. Без ала йөрмибез. Алайса тагын бер сорау, шушының белән бәйлерәк дип әйтик инде. Ялган чакырулар. Әлбәттә була. Анда очракта нәрсә эшлисез? Беренче эшләмибез. Малай бүтән эшләмәгез дип штраф китәбез. Юк. Әлеге көндә безнең андый мәсәлән кануннар юк, андый законнар чыгарылмаган, шуңа күрә барлабыз да кайтып китәбез. Әгәр дә бөтенләй менә көн дәвамында чакыру юк ди, сез ничек эш көнегезне үткәрәсез? Безнең көн режимы язылган. Нинди тренировкалар, нинди тематика буенча барысы да язылган. Менә шуңа күрә әйтәләр бит, теге МЧС вәкилләре йоклап яталар дип, аннар кайталар да тагын йоклыйлар дип, ансы дөрес түгел. Шуңа күрә выездлар булмаган очракта да син барыбер эмоциональ әзерлектә һәм бу йогынты ясыйсың барыбер. Сез һәр вакыт әзер. Син һәр вакыт әзер булырга тиеш. Сиңа выездга бирелә 2 минутында. Кирәк әйберләрен аласың да, кузгаласың. Бар иде шундый сорау. Без бит инде сорауларны алдык аудиториядан, һәм аудитория кызыксына. Нинди әйберләрегез йөрисезнең үзегез белән? Нинди эш кораллары?
мында дөресрәге беләсеңме теге интерактивный тактага фото төшереп менә бу әйбер менә бу иң гадиләрдән ул инде көрәк альпинерка баулары альп снаряжение дип әйтик инде бензорез ул инде диварларны кисә торган бетон диварларны кисә торган бензопышкы гади пышкы гидравлический инструмент разжим кусачки ул инде станцияга тоташа яки разжимнар яки кошылар сәне кабызасың да басасың да алар машиналарын да кисә тимерен дә кисә барысында айыра машина менә машинада бер генә кеше шофермы әллә сез бөтенегез дә утырып китә аласызмы рульга барманың кагыйдәсе берәр төрле Мен алганда машинаның бер водителе булырга тиеш. Минемчә һәм белмим, теге гади тормышта да шул. Әгәр дә ки бер әйбер белән 90 кеше кулланса, аның рәте китә. Шуңа күрә гадәттәгечә һәрбер сменада безнең мәсәлән сменада 2 машиналарның үзләренең водительләре бар. Алар инде ялга киткәндә кемдер бүтән кеше утыра ала. Һәрбер безнең правалар бар. Машина йөртергә һәм мин мәсәлән үземә килгәндә теге грузовой машиналарда категориямда юк бик йөри дә белмим, ләкин бүтән машиналарга Буханка, УАЗ, Патриот манда төрле машиналарда, Кытай машиналарында, спецтехникада аларда барысында да йөри алам. Шуңа күрә кирәк очракларда, мәсәлән, менә хәзер кирәк дип әйтсәләр, син беренче мисендә утырасың да китәсең. Бу нормаль күренеш. Кем МЧС хезмәткәре була алмый? Бу теге бәлки фәлсәфиерәк сораудыр, бәлки конкрет рәвештә менә шушы кеше була алмый дип әйтеп буладыр. Авыр сорау. Үзе дөресен әйткәндә, кем шундыйны бирәләр. Кем була алмый, белмим. Каннан курыккан кеше мәсәлән була алмый, берничек тә яки белмим, теге төрле җәрәхәтләр күрә торган кеше бер кашында була алмый. Физик яктан бик теге уңмаган кеше ул була алмый берничек тә. Мораль, этик яктан әгәр дә төшенкелек булса кешенең шул яклардан ул берничек тә була алмый. Шуңа күрә. Буй озынлыгы мәсәлән аларга карамыйлар. Юк, карамыйлар. Кеше үз вазифаларын үтәргә тиеш. Нормативларга беренчедән сынауларда, имтиханнарда дип әйтик, нормативларны бирергә тиеш. Икенчедән кайбер очракларда минем буем мәсәлән 187 сантиметр. Миңа җайсыз эшләргә кайбер очракларда буе кыскарак кешеләргә мәсәлән без аларны җибәрәбез, яки алар үзләре әйтә, мин кечерәк, мин үзем кирип китәм дип теге авыр җирләргә. Буй озын кирәк булган чакта мин мәсәлән үзем әйтәм, мин үзем моны башкарам. Барысы да бөтен кеше барысын да аңлый. Без барыбыз да коткаручы һәм теге универсаль кеше булып булмый. Кайбер очракларга кемдер яхшырак табигый яктан әзерләнгән дә төрлегән. Барма МЧС хезмәткәрләренең үзләренең һөнәрләренә генә хас ырым-шырымнары. Мәсәлән, ышкышта очучы летчикларның дип әйтик инде бар шундый ырым-шырымы, аларга соңгы рейс дип әйтергә ярамый. Шулай ук космонавтлар мәсәлән галәмгә күтәрелгәндә поехали дип әйтәләр. Поехали дип әйтәләр һәм аларның арткы якларына тибәләр. Сездә? Без пилмән алып килмибез. Чөнки әгәр дә ки бер кеше эшкә пилмән алып килсә, берәр ничегрәк теге киң аудиторияга йомшаграк белмим, җигеттереп әйтергә. Яңгыратырга да берәр начар ДТП яки ДТПда бик моңсу күренеш булырга мөмкин. Бу мин башта моңа ышанмый дирем, көлеп йөри дирем. Ләкин берничә тапкыр кемдер онытылып, үзе пилмен алып килгәч, моңа ышандым. Бу шаяру түгел. Үз тарафымнан эшли башлаганнан бирле берәр таныш булмаган җиргә кирсәм яки килсәм, теге зур бина булса, мин юлны хәтерләп барган җиремнән. Кая барганымны артка борылып чиктер күзәтеп барам. Моннан берәр нәрсә була калса, ничек тиз
шығу жолын іздер. Һәм инде тагын бер гадәтем ул булса да очкычларда бер җиргә очканда теге кергәч мин стюардессларга әйтеп куям, бер ярдәм кирәк булса, минем урыным шундый, мин шунда утырам, ярдәм кирәк булса, эндәшә аласыз, мин үз тарафымнан файдалы булырга тырышырмын дип. Анда очракның булганы юк. Юк, Аллага шөкер. Мине иң кызыксындырган сорау. Безгә һәр көн сайын диярлек МЧС-тан хәбәр килә. Гадәттән тыш хәлләр СМС-ларны мин җибәрмим СМС-ларны, биллахи үземә дә килә. Минемчә главное управлениедан яки мәгълүмат бүлегедер. Минемчә бәлкем алар. Миңа да киләләр. Минем 2 телефоннам икесенә дә килә. Шөкер. Мин сезнең белән. Сез шундый гади кеше. МЧС-калар миңа да килә. Давай. МЧС хезмәткәре буларак сезгә иң еш бирелгән сорау. Барыбер дә кешеләр бит инде кызыксына. Нәрсә белән күбрәк кызыксыналар алар? Хезмәт хакың нинди? График нинди? Үлгән кешеләр күпме? Тагын нәрсә бирәләр микән? Сез анда йоклыйсызмы? Шул. Һәм өйгә кайткач мендан соң йоклыйсыңмы дип менә шул. Биш сорау. Кешеләрне Кызыксындыра. Бу тормышта 90% кызыксына торган әйбер ул йоклау һәм акча. Барыбер дә эшегез бит инде кыен. Шуңа күрә түләү дә хезмәт хакы да тиешле дәрәҗәдә булырга тиештер инде. Хезмәт хакы белән сез канәгатьме? Минемчә тиештер инде. Илүзә. Тиешме соң? Мин шуның белән генә битерим әле. Тиешле дәрәҗәдә бирәләрме акчаны? Алгы сорау. Яра аңлашылды. Менә бу хакта әйтәм бит, менә тиешле әйберләр күп инде ул. Тиешле әйберләр күп инде улай, һәм тиешле булырдыр дип ышанып калам. Менә шулай. Сумманы әйтмисез инде. Юк, әйтергә теләмим. Ярар. Сезнең график ниндирәк? Безнең график 1 тәүлек эштә һәм 3 тәүлек синең буш вакытың бар. Менә. Шушы буш вакытны ничек уздырасыз? Кем ничек уздыра? Сез ничек уздырасыз? Төрлечә уздырам. Чакыруга килгән вакытта сезне таныганнары бармы? Бар. Ниндирәк реакция кешеләрдә? Син беләсеңме, менә мәсәлән, минем үземнең танылган кеше яки Рәсәй җырчысымы яки Рәсәй актерын күргәнем булганда, мин башта озак кына карап торадыр идем. Туктале, бу шул микән дип. Теге чагыштырып фильмда күргән яки теге нәрсәле ул клипларда күргән очракта битләрен тәңгәл китерәсең дә, шул микән юк микән, анализ дип. Менә миңа да ничектер менә шулай гына шундый караш белән караганнары бар. Кемдер сөйләшә башлый, хәлдәр ничек фәлән тегелән, теге мәсәлән теге соңгы чыккан җырын тыңлаган фәлән тегелән. Нормаль рәвештә. Фотосурәткә төшмиләрме? 2 тапкыр булды инде очрак. Эштә дә менә 7 ел ялгышмасам белмәделәр минем сәхнәдә булганымны. Нормаль. Белгәч, теге шаяртып, нитеп әйткәләделәр, әмма дә ләкин тиз күнектеләр моңа. Мин моны берничек тә афишировать итмәдем дип әйтикме соң, сөйләп бирмәдем. Җырлап бирмәдегез? Юк, эштә җырлап бирмәдем. Җырлап бирисем дә килми эштә. Шулай? Хәрби сер дигән әйбер бармы сездә? Мәсәлән, фотосурәткә төшереп, бер төрле әйберне куярга ярамый ди, мәсәлән, сезнең эш коралларыгызны яки тагын да башка әйбер. Андый нәрсә юк. Хәтта выездлардан төшергән фотоларны, без төшергән фотолар, нигә? Масса күләм медиагаләгә. Соңыннан. Кайбер җиргә блюр белән, кайбер җиргә блюрсыз. Иң сәйре беләсең нәрсәдә, беркем дә язмый, менә бу фотоны менә бу кеше төшергән дип. Бу дөресе бит шунда име? Синең фотоңны кулланалар. Аңлашыла, син эшкә бардың. Ни белән? Теге бирем белән. Әмма дә ләкин анда төшерелгән әйберләр, аларның бит авторы бар. Бу
бір қояда нетмей шағылмай бір кімде язмай мұным бұлар түсірді деп менә монысы минем өчен иң сәер юридик яктан безнең фотолар берничекте якланмаган белән киң җәмәгатьчелеккә таратырга ярыймы соң буларны ярамый дигән сүз юк әмма дә ләкин үземә килгәндә мин моның белән шөгыльләнмим шуңа күрә беләм кайбер интернет басылмалармы интернет чыганаклар булсын кайбер интернет чыганаклар хәтта акча түләргә әзер ниндидер теге феноменаль очраклар феноменаль фотографиялар өчен мин моның белән шөгыльләнмим кемдер бәлкем шөгыльләнәдер әгәр дә ки алар күренә һәм чагыла кемнәрдер акча эшли бу бит инде теге нәрсә дип әйтик бизнес түгел бу акча эшләү түгел инде бу чумарак шабашка шуңа күрә мин менә бу фотоларны эштә төшергән фотоларны бик теге нәрсә дип әйтим кеше ярата торган контентлы фотоларны теге блюрлаштырылган кайбер ниләрдә чыганаклар дидеңме син әле интернет чыганаклары мин аларны куя алам әмма дә ләкин мин үземнең аудиториямны мондый нәрсә белән теге куштырнакларда ашатасым килми бу контент түгел бу теге трагедия кешеләрнең трагедиялары һәм моңа теге ашап утырганда менә булай иттереп карап утыру минемчә дөрес түгелдер мөгаен шуңа күрә мин андый нәрсәләрне тыелган социаль челтәрләргә чыгармыйм ниндидер моментлары кайчакларын күренә чыгып ала әмма дә ләкин алар теге татар халкы шикелле бик тәртипле әдәпле һәм ниндидер кысаларга кергән кемнәргә күбрәк булышырга туры килә олы кешеләргәме яки балаларгамы 90% олы кешеләргә 10% балаларга чөнки балалар атынан барыбер олылар күзәтеп тора олы кешеләр еш кына бер үзләре яши яки алар белән яшәгән балаларым гаиләләрем көндә урында эштә булалар шуңа күрә алар ешрак менә балаларның куллары кысылып калган вакытлар була алар күп очракта хәтта авызларына бер нәрсә кабып аны чыгара алмаска мөмкин сез киләсезме бу очракта ярдәмгә менә теге кабып дип әйткән очрак ул минем хәтеремдә аны нәрсә булган юк хәзер менә игътибар итсәң менә балаларның уенчыклары алар тишек белән ясалган менә каләмнең колпачогы бармы анда да тишек бар әгәр дә ки бала аны авызына кабып тын юлына эләксә йотып җибәрсә анда тишек бар һава йөрергә һәм күп кенә уенчыкларда шулай ук бүгенге көндә шундый ук тишекләр ясалган перфорация дип әйтик инде менә куллары кысылып калган очраклар бар килә бездә чыгарабыз да кулларын моны авыр нәрсә түгел демәк андый очракларда булганы бар име бар алар теге бик еш була торганнар түгел әмма дә ләкин алар булгалый менә шушы өлкәдә 9 ел эшләп нәрсәгә сез өйрәндегез нинди нәтиҗәләр ясадыгыз инсайтлар бармы берәр төрле инсайт юк гадәттән тыш хәлләрдә иң куркыныч дошман ул паника үзеңне кулга алырга кирәк бары тик чөнки менә бар шундый кешеләр алар белмим кирәкмәс паниковать та башлыйлар мин гел сорыйм синең паникаң нәрсә бирә менә әлеге ситуациядә син үзеңне җыя алмыйсың нишләргә белмисең үзеңне тынычландырырга кирәк иң беренчедән тынычландырырга да түгел тынычланып бетеп булмый андый очракта үзеңне кулга алырга кирәк һәм ниндидер план корырга иң начар дошман иң явыз дошман ул паника барыбер дә шушы гадәттән тыш хәлләрдә нәрсә эшләргә кирәк бармы шундый төп кагыйдәләр менә беренчесен ярар әйтеп уздыгыз паникага бирелмәскә аннан соң нәрсә эшләргә әгәр дә ки әйтәләр бит каһарман режимы кабынган икән режим герое если включен аны сүндерергә кирәк чөнки каһарманлык ул бары тик фильмнарда гына теге менә кино каһарманы менә мондый гадәттән тыш хәлләрдә каһарманнар алар бар
тик алар беренчедән паникага бирелми, аларның төгәл планнары бар, ничек керәләр һәм ничек чыгалар, һәм алар аны реализовый дип әйтик, ничек чынга аштыралар. Бу не. Икенчедән 112 номеры бар. Бер ике анда шалтыратырга кирәк, һәм нәрсә булганын сөйләргә, әйтеп бирергә. Чөнки күп кенә очракларда кешеләр күп кенә очраклар түгел, кайбер очракларда кешеләр башта нишләргә белмичә вакыт уздыралар, аннары теге экстренный службаларның номерларын искә төшерә алмыйлар, кайберәүләр 112 бу номер, анда шалтыратырга кирәк, һәм барысын да әйтеп бирергә, һәм бу 112 номерлы экстренный служба җибәрә квалификациялы специалистларны, һәм беренче ярдәм күрсәтүне берәр ничек үзләштерергә кирәк. Димәк, бу хакта белем алырга YouTube'та квалификациялы кешеләр андый белем бирәләр, яки кайдадыр Казанда хәтта андый курслар уздыралар, онлайн режимда андый курслар бар. Хәтта күрсәтәләр манекеннарда ничек теге йөрәккә массаж ясарга, реанимацион массаж, искусственное дыхание, анда барысы да бар. Кул сынгач, аяк сынгач, аларны ничек итәргә. Бу белемне хәтта менә төрле уку йортларында укыганда да бирәләр. Безгә мәсәлән, без бит инде журналистика өлкәсендә укыдык, бүлегендә укыдык, һәм безгә дә өйрәттеләр. Димәк, моны укытучыларга да өйрәтәләр, балалар бакчасында эшләгән кешеләргә дә. Кемнәр белми, моны искә төшерергә кирәк, яки инде үзеңнән үзең өйрәнергә. Иң зур проблема менә бу сорауда беләсеңме нәрсәдә, кайбер кешеләр нишләргә белә, әмма ничек чынбарлыкта аны эшләргә? Әйе, менә моның белән авыр. Кайбер кешеләргә хәтта психологик һәм мораль яктан авыр башкарырга бу ниләрне. Беренче ярдәмне күрсәтергә. Төрле хәлләр була, бу тормыш теге нәрсә дип әйтик, кино түгел. Монда бик романтик исе юк монда. Монда бары тик теге җитди реальлек. Сез машина белән генә хәрәкәт итәсезме, мәсәлән, чакырылган җиргә барасызмы, ягъни, яки вертолет белән дә барган очраклар бармы? Иң еш кулланыла торган техника ул машина. Ләкин кайбер очракларда, мәсәлән, суда кемгәдер ярдәм күрсәтергә кирәк икән, машинага лодка тагыла, яки катер чыга ярдәм күрсәтергә. Ерак дистанцияларга вертолет белән бер тапкыр барганым бар. Ерак дистанция дип инде ул теге безнең Татарстан күләмендә белән дистанция түгел, Казаннан Мамадышка очкан бар вертолет белән. Монда тиз генә барып җитәргә кирәк булгандыр инде. Анда су басу куркынычы бар иде. Яз көне күпер бит анда. Автомобиль трассасы күпер өстеннән уза. Менә аны Реген сулар быз алып китә аладыр. Шуңа күрә бызны шартлатып юл салырга кирәк булды. Теге су юлы. Вертолеттан барган очрак шул. Спецтехника. Сезонлы рәвештә ниндирәк чакыру очраклары бар? Мәсәлән, җәй көне, кыш көне, көз көне, яз көне. Җәй көне һәм һаваның җылы, һава торышының җылы вакытында ул сезонлы инде чакырулар, ул кеше бату суга. Кешенең суга батуы. Кыш көне бураннарда кар яуганда кемдер адашып югалып кала. Менә мондый очраклар. Көз көне ул инде гөмбә җыярга яратучылар. Алар урманга кирип китәләр дә. Камуфляж костюмнарны киеп. Аларны табу тагында читәнәр инде алайса. Бу ничектер шулай урманга киттең икән, обязательно камуфляжный костюм ки, чөнки сине эзләгәндә авыррак булсын. Сине эзли башласалар, качып карап тор, яхшы эзлиләрме, юкмы? Шуңа күрә бик яш әйткәнем бар бу хакта. Урманга барасың икән, яки табигатькә барасың икән, камуфляжлы костюм киергә түгел. Киресенчә, бу урыннарга хас булмаган төстәге киемнәр киергә кирәк.
Менә бураннар дип әйттегез бит әле. Быел да безнең бураннар булды, бик күп итеп кар яуды. Нинди чакырулар булды ешрак? Менә мәсәлән кар явуына кагылган чакырулар булмады, әмма ләкин 2 көнгә М7 трассасын явып торырга туры килде. Әйе. Бер көн мин үзем анда идем, минем сменага эләкте ул, һәм без анда 30 километр шамасы фурлардан төзелгән пробка барлыкка килде. Тоткарлык. Бу тоткарлыкта кайбер фурларның йөртүчеләренең бензиннары, дизель топливосы бетте. Шуңа күрә аларны алып, заправкага кадәр алып барып, менә шундый чираклар булды. Һәм инде ризык тарату, су тарату ансы да оештырылган иде. Менә шуның белән шөгыльләндек. Беренче тапкыр иштем. Кемдер мәсәлән фурларга гомумән алганда кыш көне йөрергә авыр. Кайбер фурлар теге бер урынга басып, яңадан кузгалып китә алмадылар, аларны чыгарып нитеп. Анда Эш күп иде. Әйе. Йоклап ятырга вакытыгыз булмады. Юк. Аңлашылды. Менә хәзер подкаст ахырында без һәрбер килгән кунакка да шундый мөмкинлек бирәбез әйтеп бетерелмәгән сүзләрне, киңәшләрне камерага карап әйтергә. Бармы сезнең тагын әйтеп бетерәсе килгән күңелегездәге сүзләр, киңәшләр? Рәхим итегез. Ничек кенә баналь яңгырамаса да, үзегезне саклап бирегез. Якыннарыгызны, таныш белгәннәрегезне, аларны ничектер эшләгән эшләрен күзәтеп, кисәтеп. Шуңа күрә иң мөһиме һәрбер эшләгән эшеңнең ахыры нинди була икән дип уйларга беренчедән. Теге берәр җәрәхәт китермәсме яки ахыры хәерле булсын дип шуңа бисмиллахны әйтеп башларга кирәк инде. Тизлекне бик арттырмаска, теге аңлашыла яшь чакта үзем дә бик яратадыр идем зур тизлектә йөрергә, ләкин бу эштә эшли башлаганнан соң теге зур тизлек нинди нәтиҗәләргә, нинди котышкыч күренешләргә китерә алган күргәч, мин хәзер бер кая да ашыкмыйм, дөресен әйткәндә. Әйтәләр бит трассада, мәсәлән, син барасың, син 100 белән барасың, кемдер 150 белән бара. Һәм сезнең айырмагыз ул барып җитә, һәм 2 минуттан соң син барып җитәсең. Менә теге бөтен нәрсә чагыштыру аша гына беленә һәм күренә. Шуңа күрә сакланып бирегез. Малаховның сүзләре белән үзегезне һәм якыннарыгызны саклаңыз. Яратышып, шатланышып, дәвамын язып бирегез менә. Комментарийларга языгыз. Менә. Минем теләгем шулай. Сау сәламәт булыгыз иң мөһим. Балалар артыннан карагыз. Алар шәп кечкенә кешеләр. Шушы урында сезгә әлбәттә инде рәхмәт әйтәбез биргә килгәнегез өчен, әлегә әңгәмәдә катнашканыгыз өчен, авыр эшегездә әлбәттә уңышлар телибез һәм физик яктан, психологик яктан көчле булуыгызны без инде сорап калабыз. Амин, шулай була күрсен. Рәхмәт, амин. Җомга көнне яздырыла бу подкаст, шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең амин сәгатенә туры килсен. Әйе. Без нокта куябыз үзебезнең подкастыбызга бүген һәм сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез. Безнең караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз һәм гомумән безнең яраткан аудиториябыз. Безнең белән бүген кунакта булды Шәкүр. Ничек дип әйтергә дә белмәдең, име хәтта илүзә. Алмаз Курбанов. Барыгызга да сәлам. Әйе. Кемнәр безне тыңлады, кемнәр безне карады, бик зур рәхмәт тагын бер тапкыр. Пока-пока. Пока. Әфиюн кулланмыйлар. Әллә нәрсә сөйлисең шунда бездә юк андый сүзләр. Динле халык һәм нәкъ менә шушы подкастта җомга көнне яздырылды. Әйе, җомга көнне яздырылган. Иншаллах әйбәт килеп чыгар. Амин. Амин, амин. Илүзә бик акыллы кыз. Рәхмәт менә шундый тирән, менә мәгънәле, әдипле, тәртипле тапшыруларга чакырганың өчен. Мин үлгә чыгарсыз моны, яме теге миңа хейтерлар әлләнсә әйтмәсеннәр. Бу ничә елдан бер 30-40 елдан яме исчу чыгарсыз. Безгә дә килгән иде ул. Әйе, исемдә калганнар дип.